барыгызга да киләчәктә зур уңышлар теләп, яхшы итеп укып, яхшы итеп шахмат уйнап, башка төрле спорт төрләренә шөгыльләнеп, киләчәктә безгә яхшы алмаш булып үсегез, укытучыларга шулай бик зур рәхмәт. Сез булмасагыз, сез тырышып йөрмәсәгез, аны балаларны үстермәсәгез, күрсәтмәсәгез, аның һәр вакытта инде барама җисән итәм, бу тормышта иң узун гомерле кеше укытучы. Укытучы үзенең укыткан соңгы укучысының башында ул аның белән бергә яши, ва мин үземнең бөтен укытучыларны хәтерләйм. Шуңа күрә мин укытучыларыбызга да бик зур рәхмәт белән шушындый актив булганыгыз өчен, тырыш булганыгыз өчен. Безнең районыбыз тарихлы, ул бит инде зур район. Шуңа күрә киләчәктә дә зур уңышлар бар безгә да. Бу инде бездән кечкенә генә бүләк, киләчәктә дөрес итеп файдаланабыз. Кирәк эшләр булса да әйтерсез, бик зур рәхмәт итәбез президентларга. Бу үскәндә Владимир Путин .рос дигән безнең националь проект бар. Аның буенча бу үскәндә бишмәктәбездә бик күп эшләр эшләнде. Хәзер дә бишмәктәбез киләсе елда кереп калдырса, киләсе елга уңышлар итәчәк. Үзебезнең республикабызда Кыргызстан Республикасында biz инде кыргызстан программасы инде иске мәктәпләрне ремонтлыйбыз, яңаларын салабыз, балалар бакчаларының искеләрен үз яңаларын салабыз. Һәм инде шуңа күрә безнең районыбыз депутатлары белән бергәләп уйлаштык та, нәкъ шушындый һәр мәктәпкә инде илебездә генә җиңгән ярдәм итеп тормыйча, районның да ярдәм итәбез дип депутат үзенә бер мәктәпне алды. Безнең инде Алла бирсә, быелның 1 сентябрьдә 30 мәктәптә шушындый районыбыз депутатлары тарафыннан эшләнгән оешмалар булдырылачак. Һәм алар инде балаларыбызны шахматка уйнарга өйрәтергә дип уйлыйбыз инде. Әлбәттә, балаларыбыз аның белән файдалансыннар, уйнасыннар. Ул бит инде шахмат уйнау, шашка уйнау аларның уйлау дәрәҗәсендә арттыра. Һәм аларның киләчәк тормышларында кирәкле булыр дип саныйм.